Әй. Дұрыс нотын алмады. Максимум шунда ауыр заданиялар бирәсез. Эфир тәмам. Хәзер тегеннән моннан рубрикасына вакыт килеп җитте. Мин Илүзә һәм без башлыйбыз. Мин әйтәм сиңа башын, син бер сүз төшеп калган булачак, шуны әйтергә тиеш буласың. Күмәк күтәрсә, нәрсә күчерер? Тау. Күлне. Сыеры барның нәрсәсе бар? Ите бар. Сые бар. Ите де бар şimdi. Сыеры барның нәрсәсе бар? Sütü. Юк. Тагын нинди вариант бар? Sıyırı barının işi var. Тагын нәрсәсе бар? Tuvara kısmetana su koymak. Это опасный трюк. Похлопаем ему. Бургалак. Burgalak. Водоворот mı? Юк. Sütten kişi arşısın, ayıkıya Burgalı başlayınlar. Ных бир нәмә. А можно другую рубрику? Җәдвәл. Безнең радиода һәр атна сайын чыга. Хорошенькая. Хәзер ассоциацияләр. Тиз-тиз әйт. Уйламаемы? Haydi. Ансу, Fatih. Назлыгөл, Sungatova. Рамил, Шарафиев. Илюзә, Касимова. Татар радиосы. Йөрәкте. Уйламаемы? Ярабрам. Ой, пожалуйста, ну и не нужно. Зифәт Зинуров, Шигер, Ансу, Ул мин. Рамил, Начальник. Зифәт Зинуров, Erten efir. Динар Галиев, Зилә. Кичке Диджей. эфирде. Сигез-сигезе. 8. İlla oldu. Nişe kapı bula 8. Берне икегә тапкырлагач, 22. 22дән берне алгач, 21. һәм бу нинди сон? Нәрсә белән бәйле? 21 гасыр. Миңа кайчандыр 21 яшь иде. 21 ул нинди сон? 21 ул. Моторсан. Это возмутительно! Ben anladım. Sen Koray İskeçil Güller güllerge konsa güller Шоу, все. Дец, давай, син брей, брей. Не быстрее, Впрочем, это уже совсем другая история.